Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте Вагаз телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-TV.ru сайтында. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе 1 марттан Татарстан диния нәзарәте белән берлектә Вагаз телевизион ачык конкурсын игълан итте. Аның максаты вагаз жанрын популярлаштыру һәм татар телендә иң оста вагазчыларны ачыклау. Конкурс шарты буенча һәр җомга хөрмәтле тамашачылар вагаз сөйләүчеләр белән сезне дә таныштырып барабыз. Конкурста теләсә нинди һөнәр ияләре катнаша. Бүгенге конкурсантыбыз ветеран журналист Вәсилә Рәхимова. Аның вәгазы исми әгъзам дугасы фазиләтләренә багышланган. Хөрмәтле дин кардәшләрем, ушбу җомга көнендә телевизор каршына утырып вәгазьләнергә, үзеңнең рәхмәтеңә ирешергә омтылган кардәшләрем, бүген минем сезгә ирештирәсе килгән сүзем исми әгъзам дугасының фазиләтләре, аның хәсияте турында. Безгә бу исем күптәннән, кичкенәдән бала вакыттан ук таныш. Аны безнең әбиләребез, ак әбиләребез, бабайларыбыз укып, аның белән дуга кылалар иде. Бу дуганың хәсияте турында Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва сәллям менә нәрсәләр ди. Аллаһ Тәгаләнең 99 күркәм исем сыйфатлары бар. Шул исемнәрне әйтеп теләк теләгез, дуга кылыгыз. Ул исемнәр арасында шундый көч яшерелгән ки, әгәр бәндә аны зикр итеп дуга кылса, теләге һичшиксез кабул булыр ди. Ни өчен 99 дип аталасың дигән сорау туырга мөмкин. Галимнәр әйтүе буенча 99 ул күплекне аңлата, күплекне хәбәр итә торган әйбер. Раббым безгә шушы исемнәрне күп тапкырлар әйтеп, Аллаһ Тәгаләгә ялварырга насип булса иде. Безнең хаҗәтләребез, теләгән теләкләребез бу фани дөньяда яшәгәндә һәм бакыйлыкка күчкәч нәрсә күрәчәкләребезне сорар өчен хаҗәтләребез бик күп. Балаларыбыз эчендә, аныкларыбыз эчендә, үзебез яшәгән шушы тирәлек эчендә, дин кардәшләребез эчендә, илебез эчендә кулларыбызны күтәреп, Аллаһ Тәгаләнең шушы исемнәрен әйтә дуга кыла алсак иде. Иншалла, Аллаһ Тәгалә әйтә, сырагыз бирәм ди, кулын күтәреп миңа ялварган, кулын күтәреп миннән хаҗәтен сыраган кылымның кулын буш итмәм ди. Карагыз әле җәмәгать. Әле безгә тагын менә шуннан да Аллаһ Раббыбыздан да якынрак нинди зат бар. Кем әле безгә менә шулай? Мин сезне гафу итәм, мин сезгә рәхим шәфкать күрсәтәм, хидаят телим, гынахларыгызны кичерүне үз өстемә алам дип вәгъдә итә. Аллаһ Тәгаләгә без шуның хәтле якынбыз. Бу фани дөньяда без сынау дөньясында, әмма Аллаһ Тәгаләнең без рәхмәтеннән дә өмет өзмибез, шуңа тәвәккәл кылабыз. Тәвәккәллек кылу ул инде бөтен җаныбыз, вөҗүдебез белән Аллаһ Тәгаләгә генә ышанып, аннаңына рәхмәтен сораубыз. Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итер өчен, ялварып сорар өчен, үтенер өчен әйткәнемчә, аның вакыты көне билгеләнмәгән, тәгаенләнмәгән. Тәүлекнең теләсә кайсы вакытында, теләсә кайсы халәтебездә без Аллаһ Тәгаләгә сыгынып, "Эй Раббым, ташлама мине" дип зикр итәргә тиеш булабыз. Шуның хәсиятен аңлый әле җәмәгать. Һәм дә Аллаһ Тәгаләгә шушы ялварыр өчен, теләкләребезне теләр өчендә, чиратка басылып, гызырыбызны ирештерер өчендә чиратка басып, шул чиратның качан килгәнен көтеп, дулкынланып, куркып утырасы юк бит. Утрабыз да, тәһарәтле хәлебездә дуга кылабыз. Шушы исми әгъзамны укыйбыз, теләк телибез. Исми әгъзам дугасы хакында вәгаземне төгәллим. Мәңгелек рәхмәтле рәхимле хуҗабыз. Рәхмәтеңнән, рәхимеңнән, шәфагатеңнән ташлама. Әмин, әмин, әмин. Вагаз телевизион ачык конкурсның нигезләмәсе белән безнең телерадио компанияның TRT-TV.ru сайтына кіріп танышырга һәм гариза үрнәген йөкләп алырга мөмкин. Бүгенгә барыгызга да бәрәкәтле тормыш теләп, сау буллашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.